Сугыш башланганга кадәр мин әбием белән яшәдем. Әниләр, әтиләр инде 39 нчы елда мин ятим калдым. Аннан соң сугыш башланганга хәтле мин тордым әбием белән. Сугыш башланганнан соң безнең Тобольскида татар детдомы бар иде. Гайсина Гөлсем апа директор иде. Ул татар балалары сугышта, сугыш вакыт исән калсын дип, татар авылларыннан татар татар балаларны йыеп йөрделәр. Ятим балаларны Ятим җыеп йөрделәр. балаларны ничек булса да саклап исән калсын. Шулай итеп мине детдомга бирделәр. Алды, ул просто алды. Аннан соң без анда 4 елга хәтле сугыш 4 ел барды, 4 ел яшәдек. И менә шул детдомда бер кеше дә, бер малай да, бер бала да үлмәде. Барысы да укып чыктылар. Инде Аның исеме дә Кызыл Шәрек булган түгелме Да, соң? Кызыл Шәрек булган. Әйе, Ул Омскида Кызыл Шәрек. булган, аны сугыштан алда Омскидан Тобольскига күчергән. Ул шунда Гөлсем апа туган. Аннары инде сугыш беткәннән соң мине инде әбиемнәр кире алды. Инде ничек дип әйтим, алдылар, таралаша башлады өйгә. Инде сугыш бетте фәлән төгәл. Ә сугыштан соң тагын да авыррак булып китте, потому что сугыш вакыт җиңелрәк булган тормыш. Ә сугыштан соң сугыш тормыш бик авыр булып китте, чөнки монда әлеге атомный бомбалар ясаганнар, тегеләр ясаганнар, акча шунда китте. Шуңа карамастан да инде без укып чыктык. Мин анда и Сания дусым барды, менә Сания педагогическийны бетерде, мин бетердем. Ә калганнарны, торганнарны күбесен һөнәр училищены, ремесленный училищега җибәрделәр. Алар ремесленный училищеда укып, үзләренә инде һөнәр алдылар. Анда тәрбияләнгән татар Да, балалары инде татар барыбер кеше балалары, булып да. чыктылар.